Николаевка районы Зурчерклей авылында туып үскән. Алсу Рафаэль кызы Айыпованың бүген 27 декабрь көнне 35 яшьлек матур юбилее дип башлана әлеге котлау сәламе. Ихластан матур гомер бәйрәме белән аны кайнанасы Тәнзилә, балалары Мәдинә һәм Усман котларга ашыгабыз. Шушы теләкләргә шулай ук җизнәсе Ринат, апасы Мәрьям, балалары Зиннәт, Султан, Алия һәм әнисе Наилә дә бик теләп кушылалар. Бүген татлы балама әйләнгән бик кадерле киленемне матур юбилее белән котларга ашыгам. Язмыш сынауларын җитәрлек узып, Нужа бабайның арбасына җигереп, тормышны балаларың, әмин оныкларым өчен һаман алга сөрәбез. Бары 35 яшь кенә булуга карамастан, дөнья балам сине гел сыйпап кына тормады. Югалтулы мизгелләре дә, шатлыклары да аның бихисап булды. Әллә без бергә булгангамы, һәр вакыт ярдәмләшеп торгангамы, җиңеп чыгу мөмкинлеге туды. Алсуым турында ниләр сөйлием соң? Уңган куллы, бик тырыш, җитез, бар яклап та өлгер. Киленемнең күңеле йомшак, йөрәге олы. Шуңа да ул һәр вакыт җылы сүзендә, юатырга булган сүзләрендә таба ала. Оныкларым өчен бик кадерле әни булып яши. Ике яклап туганнарны да тигез күреп, һәр вакыт җылы аралашып тора. Балакаемны бүген туган көне белән котлыйбыз. Барыбыз да бергә җыелып, сиңа иң беренчедән саулыклы озын гомер телисебез килә. Яннарыңда яшәү көчеңне арттырып торучы татлы балаларың. Кирәк вакытта ярдәм кулы сузучы якыннарың булсын алтыныбыз. Зинхар, барасы җирләреңдә, йөрисе юлларыңда начар кешеләргә юлыкма. Һәр вакытта да чын дус ишләр янәшәңдә атласыннар. Ә инде фәрештәләр канаты астында безнең дугалар сине авырлыктан, бәла-казалардан сакласыннар. Балаларыңның, якыннарыңның игелекләрен күреп, яшә дә яшә әле. Котлы булсын туган көннәрең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Декабрь айының саф җилләре сиңа бәхет шатлык кына китерсен. Бәхеткәең охшаш булсын иде яңа яуган аппак карларга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек, ярты бәхет диләр, шушы бәхет шитләп бетмәсен. Хөрмәтле Алсу Рафаиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Sağışlanma doğan günündə Yıllarım uzsa da Köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin Bugünkü doğan günün Yıllarım uzsa da Köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin Bugünkü doğan günün Bu dünyanın madurluğunu körüsün Yaşıl bir elə bit birgənə Seni hürmət edib bugün bizdə Təbrikli biz doğan günündə Təbrikli biz doğan günündə Yıllarım uzsa da, köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin bugünkü doğan günün
күрерген шатлыкларга күмелеп яшәсин алдагы якты гомереңдә алдагы якты гомереңдә елларың узса да күңелләрең тулса да шатлыкта үтсен синең